Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Түләргәме, әллә түләмәскәме, торак коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләрдә яңа графа барлыкка килгән. Җәй җитү белән юл транспорт һәлакәте соннары артты, урында үзеңне ничек тотарга һәм зыян күрүчеләргә беренче ярдәмне ничек күрсәтергә. Түләргәме, әллә түләмәскәме, күптән түгел Чаллы халкы торак коммуналь хезмәтләр өчен квитанциялар алды. Алар шундук сумманы алдагы ай белән чагыштырганда ким дигәндә 1000 сумга артуына игътибар иткән. Чагыштыра башлаганнар су үткәргеч канализация система бойлерсыз техник хезмәт күрсәтү өчен яңа графа барлыкка килгән. Шул ук вакытта коммунальчылар 2024 елның ноябреннән башлап бер юлы берничә ай өчен яңадан исәпләгәннәр. Сарман тракты 17, 17А һәм 17Б йортларында яшәүчеләр барысында ачыкларга булган. Аларга бу эштә безнең төшерү төркемендә ярдәм итте. Бойлерсыз су үткәргеч канализация системасы техник хезмәт күрсәтү дигән юл коммунальчылар 2024 елның ноябреннән 2025 елның маена кадәр яңадан исәпләгән, шуңа күрә күпләрнең суммасы шактый зур булып чыккан. 1500 рублей, 1561 в моем случае. Данной графы ранее не было. 1000 сум бу КСК бойлерсыз техник хезмәт күрсәтү өчен генә яңа графа өстәмә чыгымнар китерде. Алар булай да күп дип сөйли Наталья Кузнецова. Вот у меня квартплата была 3000, 3500. То есть сейчас сразу пришла 5. Когда что-то дорожает, оно все делается это как бы планомерно, на какой-то процент. Йортта яшәүче башка чаллар да ризасызлык белдерә. Алар нинди хезмәтләр өчен түләргә тиешлеген, иң мөһиме узган 7 айда ни өчен түләргә тиешлеген аңламый. 1200 где-то примерно за двухкомнатную квартиру выставили на оплату. Ну, просто были удивлены, потому что до этого как-то мы собирались, и это было незаконно, то, что они делают. Сарман тракты 17, 17А һәм 17Б йортларында яшәүчеләрнең күбесе коммуналчыларның гамәлләре нигезсез дип белдерә. Чаллы халкы ВКС бойлерсыз техник хезмәт күрсәтү графасын алуларын сорый. У нас нет централизованного отопления, и вода нагревается у нас, как у нас дома, вот эти 3 дома, Сарманский тракт, дом 17, 17А и 17Б, они полностью газифицированы, и вода нагревается от самого двухконтурного котла газа. Җыелышка халык янына идарәче компания вәкилләре дә килгән иде. Хезмәт күрсәтүче оешма директоры сүзләренә караганда, быелның 7 маенда башкарма комитет тарафыннан торак коммуналь хезмәтләр өчен үзгәрешләр кертү турында карар чыгарылган. Су үткәргеч челтәрләренә техник хезмәт күрсәтү өчен квадрат метр өчен 3 сум 38 тиен түләнә. Постановление вынесено с оговоркой начисления с 1 ноября 2024 года. Постановление вынесено на основании экспертной организации. Экспертная организация рассчитала наши затраты за содержание коммунальных сетей, а именно техобслуживание водопроводных канализационных сетей, в размере 3 рубля 42 копейки. Есть сеть, если она есть, ее нужно обслуживать. Даже по-хозяйски ты понимаешь, либо сеть требуется в обслуживании. Если вдруг, не дай бог, что-то случится, нужно там ремонтировать. Должен быть специализированный работник. Этому работнику тоже нужно откуда-то зарплату брать. Поэтому вот эта сумма, аккумулируясь, предполагается, что будет таки направлена на это обслуживание. Ленар Әхмәтҗанов әйтүенчә, алар халык белән элемтәдә булачак, уртак фикергә килергә кирәк. Ул идарәче компаниядән акчаларның кайларга юнәлдерелүе турында хисап таләп итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллы яшеллеккә бата быел бу гыйбарә бигрәк тә актуаль. Һава үзгәреп тору сәбәпле еш яңгырлар, эссе көннәргә алмашына, газоннарда үлән моңарчы күрелмәгәнчә биек булып үскән. Урыны белән ул кеше буеннан да биегрәк. 58-нче һәм 59-нчы комплекста яшәүчеләр үз ижакалларында үләнне күптәннән чапмауларына зарлана. Вәзгыять белән дәүләт торак инспекциясе хезмәткәрләре кызыксынды, нечкәлекләре хезмәттәше материалында. 58-нче һәм 59-нчы комплекс ишек алдында үләнне вакытында чапмау актуальлеген югалтмый. Халыкның борчылуы 2 метрлы үләннәр белән бергә үсә. Балар майданчыгы юл кырыенда урнашкан, шуңа күрә чабылмаган яшеллек куркынычсыз уеннар өчен киртәгә әверелә. Косить траву надо, потому что тут даже детей не увидишь, когда выбегать будут, когда за рулем ездишь. Я тоже сама подавала заявку на покос травы, вот ее скосили, конечно, но было очень плохо, вид, конечно, был ужасный. Вот, мы привыкли, конечно,
аккуратной территории. Поэтому, да, покус травы нужен. Здесь вот хорошо здесь скосили, конечно, а в других местах вот я проезжаю, там еще есть. Там вот тоже нужно скосить. Ol vaqtda meseleni 16 iyunga qadar hal etiləcəgin anlattılar, əmma belgilənən vaqt o'tdi, vaziyat o'zgarmagan. O'simliklərinin biyikliği normadan yoquncha 170 sm-ga ortiq. Əşya bulğan ulan gazonda yota. İdarəçi kompaniya problemini hal etərgə aşıqmay, şuna görə orunğa turaq inspeksiyası vakilləri çıxdı. Жалуются в основном на отсутствие покоса, на отсутствие санитарной обрезки кустарников. Вот в рамках сегодняшнего мероприятия все доводы подтвердились, что мы и видим. По результатам мероприятия будет принято решение, и в рамках административного воздействия управляющая компания устранит выявленные нарушения. Әгер хезмәт күрсәтүче оешма ачыкланган хилафлыкларны бетермәсә, күзәтчелек органы күрсәтмәсен үтәмәгән өчен Россия административ кодексында җаваплылык каралган дип өстәделәр торак инспекциясында. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Юл йөрү кагыйдәләрен үтәү, юлларда игътибарлылык, сак булу, куркынычсыз йөрүнең мөһим шартлары булып тора. Әмма тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Шуңа күрә юл транспорт һәлакәте вакытында беренче медицина ярдәме күрсәтү ысуллары турында белү бик мөһим. Хәлакәт вакытында үзеңне ничек тотарга һәм зыян күрүчеләргә беренче ярдәмне ничек күрсәтергә? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Ашыгыч медицина ярдәме станциясе структурасында юл транспорт хәлакәте турындагы хәбәрләр һәм чакырулар мөһим урын алып тора. 2025 елның маенда гына да 120 авария булган. Анда 120 кеше зыян күргән, шуларның 34-е балалар. Хәзерге вакытта М7 трассасында пилот проекты гамәлгә ашырыла. Коноваловка авылында тәүлек буе ашыгыч ярдәм бригадасы кизү тора. Алар тиз арада трассада ярдәм күрсәтә алачак. ДТП – это всегда, как правило, тяжелые травмы, сочетанные, сопровождаются сотрясением головного мозга, повреждением внутренних органов, внутренними кровотечениями, переломами костей. Если они уставшие, если приняли алкоголь, то, конечно, не надо садиться за руль, не надо подвергать риску как себя, так и окружающих. Җәүлеләр категориясы турында да онытмаска кирәк. Не надо надеяться, что успеют затормозить, увидеть нас, отреагировать водителей. Не надо вставить, не надо их провоцировать, ставить в такие ситуации. Переходить нужно только там, где положено. Только на тот свет, на какой положено. И даже если идешь на зеленый свет и там, где положено, нужно убедиться в безопасности движения. Поэтому и пассажирам, и водителям нужно быть предельно внимательными, соблюдать правила. Ашыгыч медицина ярдәме станциясының тәҗрибәле фельдшеры юл транспорт хәлакәтендә зыян күрүчеләргә ничек дөрес ярдәм итәргә кирәклеге турында сөйләде. Шуны истә тотарга кирәк, беренче ярдәм күрсәтү тиз һәм дөрес булырга тиеш, әмма зыян күрүчеләргә зыян китерә ала торган гамәлләр кылырга ярамый. Әйтик, Олия Закиева сүзләренә караганда, беренче эш итеп солышны һәм йөрәк тибешен тикшерергә кирәк. Кирәк булган очракта йөрәк күпкә реанимациясын үткәрергә. Необходимо расположить на нижней трети грудной клетки в основании ладони правую руку, второй рукой обхватить и прямыми локтями делать 30 компрессий на глубину 2-3 сантиметра. Әгәр дә зыян күрүче аңында булса, табиблар аңа тимәскә һәм ашыгыч медицина ярдәме бригадасын көтәргә киңәш итә. У человека могут быть сочетанные травмы, переломы позвоночника, и то есть при оказании помощи вы можете только ухудшить состояние пациента. Иң мөһиме ашыгыч ярдәм чакыртырга һәм кан китүне туктатырга тырышырга, кешене машинадан ашыгыч хәлдә генә, мәсәлән, янгын чыккан вакытта гына чыгарырга кирәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Сосиски молочные 139,90. Рекламная кампания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.